Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа Гасыр каналында Кым сәгате ташуырының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган җәмәгать эшлеклесе, танылган язучы, тарих фәннәре кандидаты Фәүзия Бәйрәмова. Исәнмесез, Фәүзия апа. Исәнмесез. Фәүзия апа, менә тамашачыларга тәкъдим иткәндә мин инде сезнең күпмедер дәрәҗәдә тормышта ирешкән уңышларыгызны, исемнәрегезне җиткердем. Әмма ләкин төп тагын бер сезнең юнәлешегез, тормыш сукмагыгызда ирешкән хезмәтегез. Сез Татар милли хәрәкәте лидеры, вәкиле һәм Татарстанда сәяси оппозиция вәкиле дип әйтик. Оппозиция дигәннән безнең халыкта шунда ук ниндидер бер курку хисе барлыкка килә. Оппозиция сүзен ул ничектер менә душман итеп күзаллый башлый. Сез үзегез ничек кабул итәсез менә бу бәяне? Дөресен әйткәндә, мин милли сәясәтче булырмын дип тә, милли хәрәкәтнең алгы сафларында булырмын дип тә, хәтта каршы тәнкыйть итергән оппозиция булырмын дип тә уйламадым бер кашанда. Аңа әзерләнмәдем дә, уйламадым да. Чит илләрдә кебек безне аның өчен махсус уку йортларында да укытмадылар, андый сәяси белем дә алынмады, әдәби, тарихи белем булды бит инде. Әмма ләкин 90-нчы елларда шулай килеп чыкты. Дөнья кайный, милләт күтәрелә, әйтер сүзләр күп. Һәм менә Аллаһ Тәгалә шулай китереп чыгарды, милли хәрәкәтнең иң алгы сафларына басырга туры килде. Шуны оештырырга, шушы тарихны язырга, булдырырга, үз сүземне әйтергә һәм ниндидер хезмәттә калдырырга милләт өчен. Мин хәтта әйтер идем, минем гомеремнең иң бәхетле еллары нинди дип сорасалар, мин шушы 90-нчы елларны әйтер идем. Милләт өчен көрәш еллары дип әйтер идем. Һәм оппозиция булуда ул дөнья өчен ул бик нормальный хәл. Хәтта чит илләрдә, мәсәлән, Японияларда оппозиция булмаса, аларны махсус булдыралар, чөнки бер яклы гына караш була алмый, үсеш булмый. Әйе, бер яклы карашны тәнкыйть итергән, ягъни кимчелекләрен күрсәтә торган икенче яклы карашта булырга тиеш һәм юнәлештә булырга тиеш. Без менә милли хәрәкәт, халык хәрәкәте үзеннән үзе тәнкыйть итергән линияга бастык, җитәкчеләрне. Әмма ләкин кирәк вакытта без берләшә дә алдык. Татарстан җитәкчеләре белән гел теге гомум максат өчен. Әйе, гомум максат өчен гел тәнкыйтьләшеп кенә ятмадык. Бер-беребезне әйтик, декларация кабул иткәндә, конституция кабул иткәндә тәнкыйтьли, бер-беребезне кыйный, бер-беребезне ачулана. Хәтерләребез кала, мәкаләләр яза. Әмма ләкин соңгы нуктада милләт язмышы хәл иткәндә без инде барыбер әзрәк сигенә дә белдек, компромиссларга да бардык һәм шушы тарихи документларны кабул итеп калдык. Фәүзия апа, менә бүгенге сезнең тәрҗемәи хәлегезне караганда һәм сезнең беренче Казанга аяк баскан чорларыгыз белән чагыштырганда ничектер җир белән күк аермасы кебек. Сез Казанга килгән Фәүзия исемле кыз бала, ул бит театр мәктәбе, театр училищесына килгән укучы, ни өчен үзенең тормышын сәхнәдә дәвам итмәде микән дигән сорау туа. Миңа ул сорауны гел бирәләр, мин бит бер кайчанда артистлыкка укымадым. Мин режиссерлыкка укыдым, чөнки ул вакытта мәдәният институты юк иде. Һәм мин бик әйбәт язгач, Чабар районы редакциясендә эшләгән вакытым иде, сценарийларда яза идем, пьесаларда яза идем район өчен. Бик әйбәт язгач, миңа әйттеләр, менә шушындый уку йорты бүлеге ачыла, беренче тапкыр урта белем белән алалар, мәдәният институтына хәтле әзерлиләр. Барырга теләгегез юкмы дип. Мин әлбәттә ризалыгымны бирдем, бик җиңел генә кирип тә киттем, аны тамамлап та чыктым. Һәм шушы диплом белән телевидениедә эшләдем, режиссер ярдәмчесе, ассистент булып, һәм анда укуымның миңа файдасы булды. Әйтик, пьесалар язганда мин инде белеп яза идем, ничек язарга кирәклеген. Әмма тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, артистлар дөрес аңлый күрсеннәр, бер дә аларны теге читкә кагу кимсетү түгел. Минем бер кашан хыялымда да булмады. Андый менә туктале сәхнәгә чыгып үземне күрсәтим, артист булам дигән. Әмма ләкин тормыш шулай китереп чыгарды, ул уку йортын тамамладым. Ул уку йортын тамамлаганнан соң ул гына җитмәгәнлеген аңладым.
Минем инде хыялымда барыбер югары белем шушы татар теле буенча алу, әдәбият буенча алу. Минем туганнарым да шул уку йортларында укыдылар, апам да укыды, сеңелләрем дә шунда укыды. Һәм инде мин әзрәк вакыт үткәч булса да, шушы Казан дәүләт университетына барып кирдем. Әлбәттә, кайбер язучылар мин анда баруны теләмәделәр. Әйтик, Нурихан Фәттах миңа бик каты әйтте, анда язучы буларак син битергә мөмкинсең, син бик әйбәт язасың дип. Инде ул вакытта мин яза башлаган идем, беренче повестларым чыккан иде. Әмма ләкин шунда миңа Ринат Харис әйтте, һәм Ринат Мөхәммәдиев әйтте, Фәүзия югары белем кирәк, күпмегенә әйбәт язсаң да, ул сиңа системага салачак дип. Шуңа күрә мин университетта укыганыма да бердә үкенмим, чөнки университет миңа бөтен алган белемемне системага салырга ярдәм итте. Ягъни сез бит инде университетка 30 яшьтән инде узып киткәннән соң тормышны күргән, ниндидер тәҗрибә туплаган кеше буларак, аңлы рәвештә максатчан шул факультетка барып кергән кеше. Шулай бит инде. Мин кая барганымны белдем, бик яратып укыдым. Бер дә теге мин язучы, минем инде китапларым бар дип кәпрәеп йөрмәдем. Bütün imtihanlarında бик яхшы гына биреп, әмма ләкин дипломымны мин тарих буенча якладым. Чөнки тарихка инде омтылышым ул вакытта ук сизелә иде. Миркасим Госмановтан алдым мин, һәм Михаил Худяков буенча мин дипломымны якладым. Аннан соң аны кандидатлык диссертациясына үстердем. Ягъни күреп торасыз, мин адым менә шу әдәбияттан тарихка, тарихтан инде барыбер яңадан әдәбиятка, әдәби әсәрләргә алар аралашып бардылар. Ул мине байытты. Гыйлемнең бер кашан артыгы юк. Менә мин үзем гомер буе телевидение эшләгән кеше буларак, шул ягы кызыклы. Сез әйтеп киттегез, менә телевидениедә режиссер ярдәмчесе булып эшләдем. Сез менә бу студияда эшләгән елларыгызны искә аласызмы? Әлбәттә, нәрсә бирде ул сезгә тормышта? Бик яратып, бик сагынып искә алам. Ул мине үзем оештырырга өйрәтте. Чөнки анда шул хәтле күп кешеләр белән эшлисең, музыка редакциясында, әдәби редакциядә мин хәтта беренче тапшыруда эшләдем, әле редактор буларак да. Зөһрә Сахабиева турында беренче тапшыруны мин эшләдем, җырчы буларак. Каләм шарлап карадым, бик яхшы гына, матур гына әйтеп, халык белән эшләргә өйрәндем, кешеләр белән. Ягъни нинди генә белемнең дә, нинди генә эшнең дә бер кашан да зыяны булмый. Ул сиңа алга таба барыбер кирәк була. Һәм мәсәлән, әйтик, халык алдына чыгып чыгышлар ясаганда, аудитория белән эш иткәндә, хәтта майданнарда чыгыш ясаганда, телевидениедә эшләгәнем. Һәм хәтта ки әйтер идем, менә шу театр училищесында укуым да, ул миңа зарар түгел, файда гына. Мин үземне ничек тотырга беләм, ничек сөйләргә беләм. Ул бик кирәк, оратор өчен дә, лидер өчен дә бик кирәк сыйфатлар. Инде менә шул тарих буенча кандидатлык диссертация яклавым, гомумән фәнне һәм әдәбиятны системага салырга өйрәнүем, ул миңа инде milli hərəkət işin sistemaga salırga da yardım etdi. Депутат буларак да ярдәм итте. Инде менә милли хәрәкәт дигәндән, әгәр дә без тарихка күз салсак, милли хәрәкәттә катнашкан шәхесләрнең барысы да диярлек үзләренең актив эшчәнлек чорын инде ул 89-90 елларда башлап җибәрәләр. Бу аңлашыла ки, Советлар Союзында таркалган чоры, Россиядә революциялар чоры, суверенитетлар парады чоры. Сезне нинди дә булса, менә бу сукмакка кирип китәргә нәрсә этәргеч бирде төп? Менә сезнең үз аң китердеме, кемнеңдер әйтүе китердеме? Нинди сәбәпләр булды? Юк, беркемнең әйтүе дә китермәде. Мин бит әле редакцияларда журналист булып та эшләдем. Әйтик, ватаным Татарстанда, Татарстан яшьләрендә, башка редакцияларда. Шунда мин иң авыр проблемалы хатларны тикшерергә мине җибәрәләр иде районнарга. Колхоз председательләренең халыкны рәнҗетүе, райком секретарьларының гади халыкның күргән авырлыклары, шушыларны өйрәнгәндә мин кешеләрнең хукуксызлыгын күрдем. Аннан соң судларга хәтле барып җитә идек. Шушы коммунистлар партиясе режимнары белән мин хәтта судлашкан вакытларым булды. Аннан өйрәнә мин килеп чыктым, безнең аерым кешеләренә түгел, милләтебез дә хукуксыз икән бит. Кеше хукукыннан милләтнең дә хукуксыз икәнлеген күрдем, һәм милләтнең тарихын бөтенләй яңа күзлектән өйрәнә башладым. Менә монысына инде гаҗәпкә каршы миңа урыс тарихчысының язмышын өйрәнү ярдәм итте. Михаил Худяков буенча мин дипломымны якладым. Аннан соң кандидатлык диссертация якладым. Шушы Михаил Худяковны өйрәнгәндә мин чын мәгънәсендә татар тарихының фаҗигасын аңладым. Аңа хәтле мин аны белмәгәнмен икән. Безнең мәктәпләрдә аны укытмыйлар бит. Аның «Очерки по истории Казанского ханства» дигән китабын безгә Казанларында эшләгәндә яшереп кенә копиясын, күчермәсен бирделәр. Без аны бертендә укып чыктык. Шуны укып мин тетрәнеп,
Беренче тапкыр Казан Кремленә барып, тезләнеп, дуга кылып, елый-елый, шушында шәһид киткән әби бабаларыбыз рухына дуга кылып, бу 80нче еллар, уйлап карагыз, 84ләр, мин өйрәнә башладым, шушыңа кирип киттем, үземә сүз бирдем, милләтемнең тарихын өйрәнермен, шушы әйберләрне халыкка мин дә җиткеремен дип, һәм шушы юлдан, Аллага шөкер, баруымны бүген дә дәвам итәм. Фәүзия апа, менә бу юлдан киткәнегезгә бер кайчанда үкенгәнегез булмадымы? Ни дип әйтәм? Чөнки бит сез бу тормыш юлында шактый аның аркасында кыен да ошаган кеше. Юк, киресенчә мин Аллаһ Тәгаләгә шул хәтле рәхмәтле. Мине шушы юлга чыгарган өчен бу теге уйнап кыланып әйтү түгел. Әгәр мин шушы юлга чыкмыйча, менә мәхәббәт турында гына повестьлар язып утырсам, мәкаләләр генә язып утырсам, алай да мөмкин. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә миңа шушы миссияны әзерләгән булган, шушы хезмәтне әзерләгән булган. Мин аңа ялгыша килдем. Мин аңа абына килдем. Мин аңа бәлки газаплана да килгәнмендер. Әмма ләкин кыйналган сайын ныгыдым, ялгышкан сайын акылым ачылды, зиһенем ачылды. Сутларында үттем, утларында үттем инде. Бүтүнесен үттем. Барыбер әлхәмдүлилләх дим. Бу бит милләтем өчен эшләнгән. Милләтемә әзрәк кенә мин яхшылык эшли алганмын икән. Әзрәк кенә аның теле үсеп китәргә, дине үсеп китәргә, иманы яңарырга ярдәм иткәнмен икән. Моннан да зур бәхет була алмый бит. Әле җитмәсә, бу минем иҗатыма да тәэсир итте. Минем иҗатымның фоклары киңәеп китте. Мин теге мәхәббәт турында язып утырган кешедән, күңел дөньясы турында язып утырган кешедән социаль темаларга чыктым башта. Аннан соң тарихи темаларга чыктым. Милләт темасына мин бөтенләй башка җиһани күзлектән карый башладым. Зур биеклектән карый башладым һәм шушы күзлектән карап язам соңгы әсәрләремне. Ул мине байытты гына һәм шуңа күрә мин моны бәхет дип саныйм. Менә сез сөйләмегездә атап киттегез, судларны үтәргә туры килде дип. Ебез менә тарих биографиягызга күз салсак, шуннан да сезне 2 тапкыр шартлы рәвештә милләтара низаг чыгаруда гаепләп хөкем иттеләр бит инде. Әмма суд утырышларының икесендә дә сез ул карарлар белән килешмәдегез. Шуннан да менә сез үзегезне 100% бу очракта хаклы дип бәяләдегезме? 1000% хаклы дип бәяләдем, 100 генә түгел. Чөнки беренчесе безнең Берләшкән Милләтләр Оешмасына Татарстанның бәйсезлек декларациясын таныгыз дигән мөрәҗәгать өчен мине хөкем иттеләр. Моның нәрсәсе бар? Аны җитәкчеләр мөрәҗәгать итәргә тиеш, мин генә түгел. Без Милли Мәҗлес исеменә мөрәҗәгать иттек, мине хөкем иттеләр. Мин ул судларны татарча алып бардым, мин аларның үзләрен хөкем иткән кебек булдым әле дөресен әйткән вакытта. Алар мине хөкем итсәләр дә, мин тарихи дәлилләр китерә. Татар халкының хакы бар, декларация кабул итәргә дә, бәйсез булырга да, дәүләтле булырга да хакы бар дип, мин тарих өчен суд беркетмәләрендә калдырдым. Бер 50-100 елдан соң татарның тарих өчен суд каршында, милләт өчен судлар, мәхкәмәләр каршында басып хөкем ителгәндә теркәлеп калдыру өчен мин татарча алып бардым һәм бөтен тарихи документлар белән исбатладым милләтнең хаклы, аларның хөкем итүчеләрнең хаксыз икәнлеген. Икенчесе мине хөкем иттеләр. Һәм шушы мөселманнарны яклаган өчен, Кырым татарларын яклаган өчен. Хәзер дә яклыйм мин аларны. Нигә якламаска? Алар да Кырым татарларының ана ватаннары. Кырым татарларының дәүләте булырга тиеш һәм мөселманнарны изәлекләүен туктатырга кирәк. Һәм әлхәмдүлилләх ул изәлекләү әзме күп булса да тукталды. Мусына да бердә үкеммим, чөнки бит әле Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәсе бар. Менә 1991 елда Фәүзия апа сез Россия территориясендә, Татарстан территориясендә Россия президентын сайлауга каршы ачлык игълан иткән кешеләрнең берсе. 2 атна дәвамында сезне халык ул вакытта мәйданнарда кулга күтәреп йөртте. Менә шул чорда сезне күтәреп йөрткән халыкның берникадәр өлеше дип әйтик, Фәүзия Бәйрәмованы соңрак яратмас булды. Ягъни бер яктан мәхәббәт, икенче яктан теге нәфрәт янәшә йөргән кебек. Сез үзегез сизмәдегезме? Аның ярату-яратмавы илектә бар иде инде. Халык гел бер төрле генә буламый, гел кулагына күтәрмәй. Мәйданнарда анда инде ачуланып китүчеләр дә булайды, төрлесе булды. Инде нәфрәт юк дип әйтмәс идем. Татар халкының мин ул хәтле нәфрәтен сизмим. Әмма ләкин сайлаулар вакытында, сайлаулардан төшеп калгач 95 елны, миңа бик каты шок булды, дөресен әйтергә кирәк. Менә минем яраткан милләтем минем өстемнән чыгып китте дигәнрәк, миндә дә андый фикер туды. Мин хәтта мәкаләләр, шигырьләр дә яздым. Ана үземнең ялгышым эзли башладым. Кайда минем ялгышым? Аллаһ Тәгалә
ише бит инде бу, милләт ише түгел. Аллаһ Тәгалә шулай мине төшереп калдырган түгел, мен анда бөтен капкалар ябылды дөресен әйткәндә. Югары Советка да мине кертмәделәр, радиога, телевидениега чакыру турында хыялланырга да мөмкин түгел. Бөтен ишекләр ябылганда миңа бер ишек ачылды. Аллаһ Тәгаләнең ишеге ачылды. Мин ялгышымны аңладым. Мин гел милләт дип милләт алдында тезләнеп, Аллаһны оныткан булганмын. Мин Аллаһка кайттым. Аллаһ алдында тезләндем. Ялгышларымны төзәттем. Һәм милли эшләргә яңадан әйләнеп кайттым. Инде Аллаһның нуры белән нурланып, Аллаһның Коръәне белән коралланып. Мин барыбер әйләнеп кайттым милли хәрәкәткә. Һәм мин бер дә әйтәсем килми, менә халыкның икегә бүленде, ярату, яратмау дип. Халык ул вакытта беләсезме, нәрсә өчен әзрәк безнең милли хәрәкәттән чигенеп торды. Алар Татарстан җитәкчеләренә ышандылар. Алдык бит инде бәйсезлекне диделәр. Инде суверенлек бар бит, нигә бәйрәмгә кумаша үтеп йөри, Шәймиевлар эшләп бетерсеннәр. Бәлки халык та хаклы булгандыр. Бәлки хаксыз булганнары да балдыр. Мин бит гел әйттем. Татар теле дәүләт теле булсын. Ул бит кагазда генә дәүләт теле. Булай дәүләт теле була алмый. Татар теле әгәр җитәкчеләр сөйләшми икән, парламентларда сөйләшмиләр икән, бетәбез бит гел мин шагын кактым тел турында. Һәм менә шулар дөрескә чыкты бит минем әйткәннәр. Фәүзия апа, менә сезгә менә бу шушы тормыш юлыгызда дип әйтик, иҗтимагый эшчәнлегегездә, сиясәт эшчәнлек юлында үзегезнең дусларыгызны, фикердәшләрегезне югалтырга туры килдеме? Милли хәрәкәттән китүчеләр булды. Минем белән аралашуны үзүчеләр дә булды. Мин дә кайберләр белән аралашуны үздем, бәлки үзергә дә кирәк булгандыр, чөнки бөтен кеше белән дуслашып бетереп булмый. Әмма ләкин менә кайларга гына барсам да, Сибиргә барсам да, Уралга барсам да, Башкортстанда барсам да, иң беренче милли хәрәкәткә кем нигез салган, мин беренче шуларны эзләп табам. Шушыларны эзләп табам, аркаларына сөйеп рәхмәтләремне әйтәм. Алар инде картлар, хәзер олы кешеләр, нәрсәсең дә алар бит башлап җибәргән. Аларның әле әлхәмдүлиллаһ бер өлеше исән, бер өлеше инде бакыйлыкка күчте. Шуңа күрә мин әйтмим, зурлап югалту булды дип. Кайбер кешеләр китсә дә, biz бүгенге көндә дә Казан урамнарында, менә хәтер көннәрендә, 30 август көннәрендә шул кешеләр җыела. Алар белән бергә без барбыр. Шуңа күрә мин зур мәгънәдә ул хәтле югалту булды дип уйламыйм. Менә Туфан ага Миннуллинның үләренә бер ай кала язган язмасыннан бер хатирәләрне искә төшерәсем килә. Чөнки ул язма да ул сезнең белән булган вакыйгаларны искә ала. Бәлки сез аны укыгансыздыр да. Онда булай ди ул: "Шәхсән мин үзем Фәүзия Бәйрәмованың характерын бик үк яратып бетермим. Әмма ләкин Фәүзияне кимсетүче, каралтучылар ягына бер кайчан да басмадым. Мин аны һәрвакыт яклап сөйләдем" ди. Туфан ага Фәүзия Бәйрәмованың характеры ни өчен яратып бетермәдем икән? Әллә сезнең характерыгызны яратмаучылар тагын булды дип саныйсызмы һәм ни өчен яратмадылар икән? Туфан абида, мин дә бер-беребезне шәхес буларак таныдык һәм күңелләрдән генә барыбер яраттык. Әмма ләкин Туфан абый миннән өректе бераз. Яратып бетергәч кенә мин дөрес сүзне әйтеп куям да, аңа тагын чигенергә туры киләчәк. Мин Туфан абыйны якын әйтеп бетергәч кенә, ул җитәкчеләрне яклап бераз сүз әйтеп куер да, мин тагын гайрәтем чигер дип, без һәрвакыт ик арада бер ара калдырдык. Ара калдырдык. Бик якын аймадык, әмма ләкин шәхесләр буларак бер-беребезне таныдык, иҗатын таныдык. Бер-беребезне пишратмадык, һәм кирәк булганда астан гына бер-беребезгә җилкә дә куйдык. Бу мөмкинләр бит инде, милләт эшләре. Шуңа күрә мин Туфан абыйның бу үлер алдыннан язып калдырган васиятнамәсен, җылы сүзләрен бик йөрәгем белән кабул иттем, бик рәхмәтле булдым. Аңа кадәр мин аңа үземнең бер китабымны бүләк иткән идем. Милләтнең бәхете һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән, эшләгән изге эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да бергә булыйк дип бер җыелышта бик янәшә утырдык. Ул безнең соңгы утыру булган март аенда, шушы үләсе елны шушы китабымны биреп, менә шунда без урындыклар гына янәшә булмады. Ничектер рухларыбыз да бик якынайды. Шушылай китап бирешерлек булгач бер-беребезгә. Мин инде уйладым, алга таба зур проектлар өстендә эшләрбез, тагын да якынайырбыз, милләт мәсьәләләрендә ортаклашырбыз дип. Әмма ләкин менә язмышта башка төрле язылган булган, ул үзенең шушы соңгы мәкаләсен язды да бакыйлыкка күчте. Инде урны җәннәттә булсын, үлгәч ул миңа бер тапкыр төшемә керде. Мин аңа бик чиста су агызып бирдем. Ниндидер бер чыганактан. Ул бик рәхмәтле булды шушы су өчен. Мин аны дуга дип кабул иттем, чөнки мин чын мәгънәсендә дуга кылдым аны. Амин, шулай булсын. Әйтегез әле, сез менә бүген дә
иҗтимагый һәм сәяси тормышта актив эшчәнлек алып барам дип үзегезне саныйсызмы? Әллә активлык кимедеме? Мин бер мәлгә китеп тордым. Дингә килгәч, дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Дингә килгәч, урамнарда теге байрак күтәреп йөрүгә, кычкырып йөрүгә, хәтта тәнкыйтьләргә, кемнедер каты-каты мин уңайсызландым. Миңа карап дингә бәя бирәләр, дин шушылай икән дип әйтмәсеннәр дип, мин бераз үземә йомылдым. Әмма ләкин күрәм, Татарстанны бөтен яктан кысалар, татар милләтен бөтен яктан кысалар, татар телен бөтен яктан кысалар. Шунда мин әйттем, булай булмый. Милли хәрәкәт белән бергә булырга кирәк, милләт белән бергә булырга кирәк. Намазыңны да укы, Фәүзия, дин эчендә эшли алганыңны эшлә, әмма милләтне ташлама. Шуннан соң мин инде яңадан зурлап диярлек милли хәрәкәткә әйләнеп кайттым. Мин 15 ел буе Татар конгрессының башкарма комитеты әгъзасы булдым һәм бөтен Себер буенча эшчәнлек алып бардым конгрессның юлламалары белән. Бик нык эшләдек конгресста. Мин хәзер конгрессны тәнкыйтьләүчеләргә кай вакытта хәтеремдә кала. Алар теге ниндидер күренгән, күренмәгән эшләрне итәләр дә. Анда бит әле без дә бар, анда шушы конгресс әгъзалары да бар, анда безнең эшләгән эшләр дә бар, уртак эшләрдә. Шуңа күрә мин конгресста эшләгән эшләремне дә, Татар милли хәрәкәтендә, милли мәҗлестә, иттифак партиясендә эшләгән эшләремне дә милли хәрәкәткә яңадан әйләнеп кайтты дип уйлыйм һәм бик сөенәм шушы юлга яңадан кирип китүемә. Менә әгәр дә без тарихка күз салсак, анда хатын-кыз лидерлар дип әйтик инде бармак белән генә санарлык, алар менә көчле лидерлар, шундай дөнья күләм масштабта да шулай һәм берәгәйле дип әйтергә кирәк. Менә шушы нисбәттән сезнең кызыгызның әйткән сүзләре искә төшә. Әни бәхетсез кеше лидер була алмый ул дигән, ялгышмасам. Менә бу сүзләрне ул шәхсән сезгә карата әйттеме? Ягъни әллә инде ул образла әйтелгән сүзләр идеме? Юк, минем кызым бит инде бик зур җирләрдә укыды, Кипрларда шушы сәясәт белгече буларак укыды, Анкараларда укыды. Ул инде безнең милли хәрәкәткә карап бик гаҗәпләнде, чөнки без теге урам сәясәтчеләре идек. Ул әйтте инде, урам сәясәтчеләре булып та шушын хәтле эш эшләгәнсез икән, бу бик зур әйбер, әмма ләкин милләт бәхетсез. Милләтнең лидерлары да килеп чыга бит инде. Бәхетсез милләтнең бәхетсез балалары дигән мин бер сүз әйтергә мәҗбүр булган идем. Такташ турында язганда да, Хади Аси турында да язганда да, кайсы атылып үлгән, кайсы ничек үлгән, Муса Җәйләр турында әйткәндә дә бәхетсез милләтнең бәхетсез балалары дип, бәлки шушыларны уйлап әйткәндер. Әмма ләкин мин үземне һич кенә дә бәхетсез сизмим. Мин дөньяда үземне бик бәхетле сизәм, чөнки әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәтендә дип уйлыйм үзем. Шушы дин ислам юлында чыктым. Милләтем өчен тау хәтле хезмәтләрем бар. Милләтем алдында яхшымы яманмы үземнең исемем бар, язып калдырган китапларым бар, гаиләм бар, әлхәмдүлиллаһ, миңа һәр вакыт ярдәмгә килә торган, минем эшемне дәвам итә торган балаларым бар, китапларымны тәрҗемә итәләр, аларны пропагандалыйлар, дуга кылып утыра торган мөселман кардәшләрем бар. Шуңа күрә мин үземне һич кенә дә бәхетсез дип уйламыйм. Милләтеме дә бәхетсез булмасын дип дуа кылам. Әйтегез әле, менә инде балалар турында сүз чыкты. Сезнең ике балагыз да, улыгыз да, кызыгыз да, алар үзләренең эшчәнлекләре буенча һәм тормыш итү рәвешләре буенча дин юлындан, эшчәнлекләре дә дингә бәйле, ялгышмасам. Бу сезнең тәрбия нәтиҗәсеме? Юк, мин әйтмәс идем, теге балалар тулысынча дин юлында булсалар да, Аллаһны танысалар да, гамәл гыйбадәтләрен кылсалар да, алар теге мулла абыстайлар булып йөрмиләр, алар шушы милли филология юлында. Балаларым 5-6 төрле тел белә. Китаплар тәрҗемә итәләр. Әхмәт Тимерләрне, мәсәлән, хәзер Чыңгыз Айтматов турында китабымны, әнисе турында китабымны улым тәрҗемә итеп утыра. Дөнья халыкларының әдәбиятын, мәдәниятен тәрҗемә итеп утыралар. Сәясәттә, бигрәк тә кызым бик зур мәкаләләр белән чыкты бит заманда Звезда Поволжья газеталарында, Ватан Татарстан газетасында. Улым бик зур хезмәтләр тәрҗемә итте фарсы теленнән, гарәп теленнән, төрек теленнән, инглиз теленнән, рус теленнән татарчага бик сөенәм, чөнки улым Чаллыда татар гимназиясе битерде, татар теле бик камил. Шуңа күрә инде мин дин юлына килгәннәре, динне, Аллаһны танулары, Аллаһның рәхмәте дип уйлыйм. Инде милли югынды барыбер инде әнидәндер дип уйлыйм, миннәндер дип уйлыйм. Белүемчә, сезнең ике балагыз да бүгенге көндә туган җирләрдән читтә яши. Һич кенә дә түгел, икесе дә Казанда. Икесе дә Казанда, ике балам да Казанда. Инде 21 гасыр башыннан бирле, икесе дә 2000 еллардан бирле Казанда, икесе дә шушында мәйданнарда, хәтер көннәрендә, 30 август көннәрендә минем белән бергә мәйданда, минем белән бергә
корылтайларда, минем белән бергә театр залларында, ул матбугатта таратылган һәм интернетта таратылган гайбәт. Мине теге шөмете баласылары килсә, шушыны әйтәләр инде, мин инде яза да арыдым, бәлки менә моннан соң аңлап калырлар. Әйе, балаларым гыйлем алдылар да, милләткә хезмәт итәбез дип, шушында Татарстанга кайттылар, Аллага шөкер. Инде кабат дин темасына әйләнеп кайтыйк әле. Менә сезнең бер интервьюда әйткән сүзләрегез бар икән. Мин дингә килгәннән соң йомшаграк булдым дип. Йомшардым дип. Дингә килгәнче Фәүзия Бәйрәмова кырыс идеме? Һәм нәрсәсенә ничек йомшаруны сез нинди мәгънәдә әйтәсез аны? Беләсезме, мин дингә килгәнче дә кырыс түгел идем. Чөнки мин нәрсә әйтсәң дә бит инде болын, күл балыгы, канатсыз акчарлар кебек лирик повестлар язып дөньяга чыккан кеше теге каты таш була алмый. Мин лирик әдәбият белән, нәфис әдәбият белән дөньяга килгән, әдәбиятка килгән кеше кырыс була алмый. Әмма ләкин мине шушы милли сәясәттә милләт язмыш өчен, Татарстан язмыш өчен көрәш кырысландырды. Майданнарда аш яту, һәм шушы судлар каршында басып тору, һаман милләтне мыскыл иткәнгә күкрәк куеп, үземнең күкрәгемә куеп, аны якларга тырышу мине бераз катыландырды. Дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Характерымны, чөнки анда башкача мөмкин түгел, анда җибеп торсаң, өстеңнән таптап чыгып китәләр. Сәясәттә ул шундый пычрагай бер, өстеңнән чыгып китәләр. Ул үзеңә пычрак бул дигәнне аңлатмый. Инде һич югы үзеңне саклый белергә өйрәнерәк. Әлбәттә, монда сүз үзеңне саклый белү турында гына бармый. Милләт, хәтле милләт өчен көрәшкә чыккансың икән, син җибеп җылап утыра алмыйсың икән. Утыра алмыйсың, сиңа кырыс буларга туры килә. Дингә килгәч, минем чынлап та холкым бераз йомшарды, кешеләргә карашым йомшарды, ката әйтүләрем бетте. Хәтта оппозициядә дә мин ката әйткән кешеләрнең кайберләреннән хәтта гафу да үтендем. Җитәкчеләрдән дә гафу үтендем. Мин кадырак әйткән булсам, сез мине гафу итегез дип, мин чөнки теге дөньяга баруын теләмим. Мин менә хәзер шушы телевизор каршында да ул сүзне әйтә алам. Әгәр миннән рәнҗетелгән булса, ниндидер каты сүзләр әйткән булсам, сәясәт белән мавыгып, кичерегез дип, мин хәзер дә ул сүзне милләттәшләремә әйтә алам һәм әйтергә дә тиеш дип уйлыйм. Ул шулай булырга да тиеш. Дин кешесе ул ямьсез холыклы булырга тиеш түгел. Дин бит кешене йомшарта, яхшырта, чөнки Аллаһ Тәгалә үзе мехрибанлы. Без дә шушындый булырга тиеш. Мин бик сөенәм менә шушы диннең мине шушылай яхшы якка үзгәртүенә. Әйтегез әле, Фәүзия апа, менә бигрәк тә бу 90-нчы еллардан соң инде теге дингә тагын да шулай юл ачылгач дип әйтик, татар традицион ислам диненә дип әйтик, шит агымнарның үтеп керүен сез таныйсызмы? Булдымы андый очраклар? Бар дип уйлыйсызмы сез аны? Беләсезме, мин аны башта танымадым. Чөнки мин алары белән дә аралаштым, булары белән дә аралаштым. Һәм чагыштырдым. Укып кайткан егетләрдә гыйлем бар, һәм күбрәк безгә караганда. Алар 10 ел Мәккә Мәдинәләрдә укыган, алар Коръәнне яттан белә, алар дөресрәк алып бара динне. Алар бөтенесен белә, әмма ләкин тормышны белмәй. Мин әйттем, бу балаларның аякларына аю баскач аңларлар аңлавын, әмма ләкин аю басканда соң булыр дип. Шундый әйтем бар бит инде, аю баскач. Бу чын мәгънәсендә аю булып чыкты. Нәрсәне күздә тотканны беләсез. Ул менә мин сокланган, мин дөрес дин тота дип иткән балалар кайсы төрмәдә хәзер, кайсы базарда шалбар сатып тора, кайсы бу илдән качырга мәҗбүр булды, хәтта диннән киткәннәре дә булды. Чөнки без бит үзебезнең элеккеге Казан ханлыкларында кебек, Алтын Урда вакытларында кебек үз дәүләтебездә яшәмибез. Без кайда яшәгәнебезне беләбез, һәм шушылар белән без хисаплашырга мәҗбүр. Без яшәр өчен. Яшәр өчен. Милләтне саклап калу өчен, шушы шартларда булса да динне саклау өчен, аны бабайларыбыз белгәннәр. Шуңа күрә ул традицион димдә әйтелгән, әлбәттә мин динне традицион булмауга бүлү ягында түгел. Дин бар, я юк инде ул. Әмма ләкин шушы шартларга ияләшкән дин бар. Шушы милләтнең холкын белгән дин бар. Әле милләтнең холкын белергә кирәк бит. Бөтен татар бит әле диндә дигән сүз түгел, күңелендә булса да аның гамәле юк, аны куркытырга ярамый, аның башына тиеп торырга ярамый, аны биздерергә ярамый, аркасыннан кага-кага, кочаклашып йылый-йылый, аңа ярдәм итә күңелендә булган татарны шушы юлга чакырырга кирәк, җәннәтләргә чакырырга кирәк. Мин инде хәзер урталыкны сайладым. Мин теге тилереп тә йөришем килми. Традицион дин, изге шишмәләр фәләннәр дип теге уйнап та йөришем килми. Суфиланып та йөришем килми. Юк, мин ул түгел. Шул ук вакытта теге егетләр кебек кап-каты итеп алып, менә бөтенегез шулай белегез дә. Фанатиклар. Әйе, бөтенегез белегез дә, бөтенегез егылыгыз да дип алай булмый ул.
Шуңа күрә милләт белән бергә алып барырга кирәк. Алтын урталык. Алтын урталык, милләтеңне биздермичә, милләтеңне яратып, милләтеңне кызганып, менә шушылар булса, милләтең дә аңлый. Аллаһ та ярата. Милләт дингә киләчәк. Безнең милләт беркайчан динне ташламады. Аның гамәлендә булмаса да күңелендә булды. Һәм ул аны иң авыр вакытларында саклап калды. Һәм дингә ирек килүгә татарлар беренче дингә килде. Шуңа күрә милләтне кимсетергә ярамый, динне динсезгә бүлеп, һәм традицион вахабига бүлеп тә кимсетергә ярамый. Менә без инде әйтергә яратабыз, безнең татар халкының бер канаты дин булса, икенчесе тел дип. Бигрәк тә менә бу тел мәсьәләсендә соңгы вакытта шактый кем әйтмешли шаманга чыратырган үзгәрешләр булды. Россия президентының Ишкарладагы киңәшмәдә әйтелгән сүзләреннән соң бигрәк тә милли республикалар да шау-шу ничектер барлыкка килә башлады. Ана телен укыту буенча әйтегез әле, менә сез үзегез шәхсән балага ана теле булмаган телне мәҗбүри укыту яклымы? Беләсезме, менә бу Путинның күрсәтмәсе ул бит инде юктан бар булмады. Иң беренче шуны әйтәсем килә. Ул адым-адым киленде менә бу адымга. Иң беренче милли компонентны бетерделәр, аннан соң бердәм дәүләт имтиханы рус телендә генә керттеләр. Өченчесе менә шушы күрсәтмә. Әмма ләкин бу күрсәтмә Россиянең үз законнарына да каршы килә. Һәм безнең законнарга да каршы килә. Әгәр инде күрсәтмә законнарга каршы килә икән, күрсәтмә гамәлдән чыгарылырга тиеш. Шуңа күрә мин инде барыбер өметләнәм, юристлар киңәш итерләр һәм иртәме соңмы Путинның бу күрсәтмәсе гамәлдән чыгарылыр дип. Biz инде язучылар берлегендә идарә җыелып та шушындый мөрәҗәгать белән Путинга мөрәҗәгать иттек. Бу күрсәтмә Россия законнарына каршы килгәнгә күрә гамәлдән чыгарылырга тиеш дип. Инде укытылырга тиешме түгел дигән мәсьәләгә килгәндә, Татарстан Республикасы ул конституциядә дәүләт дип язылган. Һәм Россия конституциясе безнең дәүләт икәнлегебезне үз конституциясендә таный. Һәм алгына да түгел, ул әйтә конституциясендә үзенең бу республикаларда дәүләт телләре үзләренең шушы милли телләре ди. Ягъни рус һәм татар телләре бездә дәүләт телләре икәнлеген Россия конституциясе таный, ул безнең конституцияга язылган. Һәм безнең законнар теге вакытта кабул ителгән, тел турында закон, тел турында программа, мәгариф турында закон. Шул хәтле яхшы итеп, толерант дип әйтәм хәтта, кабул ителгән, анда ширки бернең тыгырлык түгел. Шушы законнарга таянып, мин уйлыйм, без телебезне яклый алырбыз дип, әгәр бездә татар теле һәм рус теле дәүләт теле икән, барысы да мәктәпләрдә укырга тиешләр. Рәхмәт әйтә укырга тиешләр. Чөнки мин хәтерлим, шушы закон кабул ителгәндә, Минтимер Шәрипович әйтте, 10 ел без әйттек инде телне өйрәнергә салдык, 10 еллык. 10 елда аюны да биергә өйрәтергә була диде. 10 ел үтте, аюны биетергә өйрәтә алмадык. Аннан соң мәктәпләргә кертә башладык. Булай булмый. Чөнки аны бит тормыштагы 60-70 яшьлек кешеләргә өйрәтеп булмый, 40 яшьлек мәктәптән башларга кирәк. Мәктәпләрдә өйрәтү дөрес дип уйлыйм. Һәм ул калдырылырга тиеш бөтен Россия буенча, һәм Россия үзе дә әйләнеп кайтыр әле дип уйлыйм бу мәсьәләгә. Әлбәттә, без закон ягыннан караганда монда бер нинди теге кануннарны бузу очрагы юк, чөнки безнең дәүләт теле буларак ул Россия тарафыннан кабул ителгән, мәгариф министрлыгы тарафыннан кабул ителгән программа нигезендә татар теле укытыла. Bütün millet vekillerine diye inде. Ama bunda meselenin ikinci yağı var. Ul nişik okutıla mene soruşu hakta tudu. Yani niçin netice yok? Yok netice de var. Artık netice yok tip netice. Tilini bilu meselesinde değil. Mene onun 10 yıl nemis dili okudular, İngiliz dili okudular. O hatli evet mektepten bilip çıktılar mısın? Менә шул ипилек тузлык белеп чыксалар да, ул урыс балаларына бик әйбәт, татар балаларына әз әлбәттә. Менә мин аны тикшердем, 6 сәгать татарча, 6 сәгать русча укыйлар. Безнең Татарстан мәктәпләрендә әйтик, атнага 6 дәрес татарча, 6 дәрес русча. Әмма ләкин шушыңа өстәп бит. Bütün фәннәр русча. Менә мисына беркем игътибар итмей. Физикасы булсын, математикасы булсын, химиясы булсын. Әле урыс теленә бит тагын шушы фәннәрдә өстәлә. Бөтенесе урысча язганда менә мисен бер дә әйтмиләр. Шуңа күрә рус теле Татарстанда бер генә дә кыенчылык күрмәй. Ул татар теленә караганда 100 тапкыр артыграк укытыла шушы фәннәрендә өстәп. Татар теле киресенчә чигенә бара. Хәзер аны факультативка да калдырабыз икән, ягъни ирекле рәвештә укытырга. Ул битте дигән сүз. Менә мин Россия регионнары буенча йөрдем.
Онда башта былай булды. 62-63 уку елларында Хрущевның әйтүе буенча 1 сәгать эчендә 1 сентябрь көне бүтән татар мәктәпләре русча укыта башладылар. Укытучылар кычкырып елады, балалар кычкырып елады, әмма ләкин шушылай китте. Ярар үзгәртеп кыручыры булды, Аллага шөкер. Шушыннан ул Сибирләрдә, Уралларда татар телен предмет буларак кертә башладылар. Керттеләр, 1-20 ел укыттылар, аннан ул да бетте. Бетте димән, хәзер алар күбесе бетте. Факультативка калдылар. Инде ул факультативка йөргәне йөрде, йөрмәгәне йөрде, ул да хәзер бетеп бара. Мин әйттем, Татарстанга шушы афәт килә күрмәсен дип, ишек төбенә килеп басты. Ул Сибирдәге балалар бер татарча китап укый белмиләр, бер татарча изложение сочинение яза белмиләр, мин инде китап язу турында әйтмим дә. Менә сез игътибар итсәгез, 50 ел буе Сибирдән безгә бер язучы да килгәне юк. Мишәр ягыннан бер язучы да килгәне юк. Иркаил Зайдулла соңгы язучы, Чувашстаннан килгән. Кая Такташлар, кая Кәрим Пинчуриннар, кая Булат Сөләймановлар? Берсе дә юк. Чөнки мәктәп юк. Әгәр без Татарстанда да шушы факультативка калабыз икән, милләт бетәчәк. Гаиләдә генә дигән сүз белән мавыкмагыз. Гаиләдә ата-ана баланы сөйләшергә генә өйрәт ала. Укырга, язырга бер генә ата-ана 1000 еллык татар әдәбиятында бирә алмый, 1000 еллык тарихында бирә алмый, анализларга да өйрәт алмый. Шуңа күрә моның өчен мәктәп кирәк. Тагын шусын әйтәм, бар ана теле, бар мәктәп теле. Күп очракта мәктәп теле ана телен җиңә. Чөнки ана теле өйдә бер үзе ана, мәктәптә алар йөзләгән укытучы рус телендә сайрап тора бөтен фәннәрне. Һәм бала мәктәпкә баргач рус теленә күчә. Дәүләт югарылыгында ана теленә, бу чакта татар теленә ихтияҗ булмаган чакта, аны бит урыс теллеләр генә түгел, татарлар да өйрәнми башларга мөмкин. Сез кишәсезме? Әлбәттә, ихтияҗ булу нәрсә? Татар баласы татарча укыган икән, аның югары уку йорты булырга кирәк. Без кан еладык, милли университетларны япканда, гуманитар институтларны япканда, кан еладык, татар факультетларын бетергәндә ни эшлисез дип. Хәзер җитәкчеләр дә аңлады. Маңгае без белән килеп бәрелгәч, хәзер ашырга тырышалар, Аллага шөкер. Шуңа күрә югары уку йорты да кирәк. Һәм эш урыннарында, җәмәгать урыннарында, парламентларда татар теле чын мәгънәсендә дәүләт теле булырга тиеш. Әле ул кирип китә алмады кызганычка каршы. Ихтияҗ тудыра алмыйбыз менә. Инде бит 25 ел узды. Сөйләшмибез. Парламентта берничә кеше генә, шушы Азат Зиятдинов булды, без булдык заманында, Фәндәс Сафиуллиннар булды, Марат абыйлар булды, хәзер Разил Валиевлар. Юк, депутатлар сөйләшмәй. Зур җыелышлар, хәтта юлламалар рус телендә генә. Алардан башларга кирәк. Дәүләт теле дәүләттән башланырга тиеш. Урамнан түгел, урам теле дилмәгән бит шуңа күрә. Менә дәүләт җитәкчеләре үзләре горурланып, татарча алып баралар икән, чит илләргә баргач татарча очрашулар уздыралар икән, татар ниләре белән генә түгел, җәмәгатьчелеге белән түгел, андагы ил башлыклары белән дә татар теле чын мәгънәсендә дәүләт теле булыр иде. Әлбәттә инде гаиләдә, җәмгыятьтә һәм дәүләттә. Монда менә тагын бер проблема бар бит әле. Без гаиләне искә төшердек, безнең бит катнаш никахлы гаиләләр күп. Ана теле итеп кемгә үстенлек бирерләр? Урыслы, татарлы гаиләләрдә. Алар бит ана телен билгеләргә тиеш була хәзер. Менә әгәр без мәктәпләрне бүлә башлыйбыз икән, менә урысларны хәзер укырга теләмиләр, татарны гына аерып алабыз, ул мөмкин түгел. 40% Татарстанда, Россиядә 60% диме, ул яртысын хәзер бүлеп алырга кирәк. Сугыш китәчәк, талаш китәчәк. Кайсы теге якка, кайсы бу якка ул кирәк түгел. Ничек барган шулай барсын, укытсыннар, татарга, урыска белмичә, катнаш гаиләләрдә кызганычка каршы гаиләләрдә рус теле, гаилә теле. Инде мәктәптә булса да, я атасының, я анасының телен алсыннар, рәхмәт әйтә өйрәнсеннәр. Ул бит киләчәктә кирәк булачак. Димәк, безнең дә русларга аңлатуыбыз җитмәгәндер. Анасын руслар дигәндә мин бөтен рус халкында гаепләмәсим. Монда бит берничә кеше бутап йөри. Алар электә бутады, алар 90-нчы елларда да булды. Хәзер дә бутый, булганчык суда балык тоталар. Ул бөтен милләт дигән сүз түгел. Менә мин хәзер итем, 1000 гына кеше гариза биргән, ирекне үтелибез дип. 1,5 миллион урыстан. Алай түгел бит. Шуңа күрә теге артык шау-шу, паникага куптыр. Паникага шөхбәгә бирелергә кирәк түгел, артык куертырга кирәк түгел. Әлбәттә, икән эшләргә кирәк, 3 нуктада эшләргә кирәк. Беренче менә шушы Мәскәүгә Путиннарга хатлар язырга. Ата-аналар имзалар җыеп, мин үзем дә кул куйдым. Язучылар берлеге, Татар конгрессы бөтен без гаризалар кабул иттек. Беренчесе шул. Икенчесе Татарстан җитәкчеләренә. Чигенмәсеннәр. Әгәр Татарстан җитәкчеләре чигенми икән, ничек бар шулай калачак. Өченчесе милләткә мөрәҗәгать. Үзебезнең милләткә. Милләт нык торсын.
әгәр милләт татарча укытырга тели икән, аны беркем үзгәртә алмый. Татар булып калырга тели икән. Һәм русатаналарына да мөрәҗәгать кирәк булачак. Бөтен ише белән эшләргә кирәк булачак безгә, җәмәгатьчелеккә эшләргә кирәк булачак. Менә монда инде без катнаш никахлар турында берникадәр сөйләдек, Фәүзия апа. Белүемчә, сез катнаш никахларга каршы булган шәхесләрнең берсе. Аларны, катнаш никахларны яклап чыкмаучыларның берсе. Сез менә шушы проблемаларның киләчәктә дә әле чыгуын күзаллап, менә шушындый позициядә торасызмы? Моның проблемасы нәрсәдә? Моның фаҗигасы дип әйтик, бармы бу? Фаҗигамы бу безнең өчен? Бу фаҗига. Катнаш никахлар милләт өчен фаҗига һәм афәт. Әгәр синең Россия буенча 60% милләтең катнаш никахларда булып, урыс милләте составына күчә икән. Идәнле Уралның аръягында 80-90% татар инде катнаш никахларда икән. Татарстанда 40% катнаш никахларда икән. Моны фаҗига димисен, нәрсә димисен? Ул бит татар милләтенә хезмәт итми. Татарча язмый, татарча укымый, ислам диненә килми. Теге мин беренчәрәннәрне санамыйм. Бу фаҗига, бу бик зур югалту. Әмма ләкин бу мәсьәләдә эшләргә кирәк өйләнешкәнче гаиләләр. Ягъни өйләнешкәч инде соң, гаилә коргач соң, без гаиләгә катнашырга хакыбыз юк. Менә гаилә корганчы балаларга һәм гаиләдә, һәм җәмгыятьтә, һәм әдәбиятта, һәм бөтен телевидение шушы мәсьәләне әлбәттә генә балаларга аңлатырга тиеш. Татар үз татары белән гаилә корсын, урыс үз милләте белән гаилә корсын. Моның бер куркынышы да юк. Эш сугышка барып җитмәс дип уйлыйм. Әмма ләкин шушы катнаш никахлар аркасында шушы хәтле күп проблема, аны күрмәмешкә салышалар. Менә бала туганнан башлап үлгәнгә хәтле проблема инде. Каберләре дә аерым, исемнәре дә аерым, диннәре дә аерым, пишмаклары да аерым, ширкәүләре дә аерым. Моны бит алдан ук хәл итәргә була шушы өйләнешкәнче. Ягъни бу ике милләт өчен трагедия дип әйтәләр. Әйе, моны чын мәгънәсендә рус милләте вәкилләре дә моны теләмиләр, моңа каршы язалар. Сез үзегез шәхсән гаиләдә нинди тәрбия чарасы алып барасыз? Алай булгач. Беләсезме, мин теге аңлау бармы? Безнең мәсьәлә минем үземне гаиләдә урыска каршы да, урыс белән дә тәрбияләмәделәр, чөнки без дөньяда татар милләте генә бар дип белдек. Без шундый сугыштан соңгы авылда үстек, радио юк, телевидение юк, китаплар татарча гына. Мин дөньяда татардан башка беркем дә юк дип уйлыйдым. Мин урысның барлыгын Казанга килгәч кенә белдем. Дөресен әйткән вакытта шул укырга нитергә дигәндәй. Инде балаларыма килгәндә мин дә нәфрәт уятмадым. Урыс әдәбияты белән, дөнья әдәбияты белән балаларымы бар таныштырдым. Татар әдәбиятына өстәп, әмма ләкин барыбер үземнең сүземне әйттем инде. Мөмкин булса инде үзебезнең милләт белән гаилә корырга дип шушындый сүзләремне, васыятләремне әйттем. Әлхәмдүлиллаһ, балаларым минем сүземнән чыкмадылар һәм чыкмаслар дип тә уйлыйм. Теге нәфрәт уятмыйча гына үзебезнең милләт белән, үзебезнең дин кешесе белән гаилә коруны хупладым. Хәзердә хуплыйм, башкаларга да шуны киңәш итеп әйтәм. Менә безнең еш кына шундай әйтә торган сүзебез бар. Татар телен, татар милләтен сакласа инде авылларына саклап калыр дибез. Әмма ләкин менә булай дип әйтеп, без Фәүзия апа тагын кабат ярык тагарак янында калмабыз микән? Ни өчен дип әйтәм? Барбер шәһәрләшү, урбанизация процессы көчле, ул бара, ул елдан-ел авылларны йота бара. Аннан соң авылларның үзләрендә дә, авыл хуҗалыгында елдан-ел эшче көчләр азрак таләп ителә, механикаларша эшләр, яшьләр телиме-теләмиме бар шәһәргә китәргә мәҗбүр була. Менә бу чиракта нәрсә? Нәрсә генә әйтсәң дә, милләтнең теленең дә, моңының да чишмә башы авылда. Без шундый хәлгә калдык. Казан җимерелгәннән соң, дәүләтләребез юкка чыкканнан соң, без авылларга сыенып, милләт буларак исән калдык. Хәзер кире процесс бар. Хәзер кире процесс бара, әмма ләкин урыслашу файдасына бара ул процесс, безнең файдага түгел. Әмма ләкин мин шулай да әйтер идем, менә мин хәзер карап барам, яшьләр хәрәкәтләрендә, мин интернетта да бик актив эшлим бит инде, бөтен матбугатны да карап барам. Татар яшьләре арасында да милли рухлы яшьләр бик күп. Алар шушы бәйсезлек балалары дим мин. Бәйсезлек чорларында безнең сүзгә ышанып татар гимназияларына барган, татар мәктәпләренә барган, шушыларын тәмамлаган балалар, алар милли рухлы, милли телле һәм милли мәдәниятне, милли тарихны тудырырлык балалар. Ягъни эшли алганбыз бит. Минем үземнең гаиләмдә дә шушы хәл. Алар бит шәһәр балалары, шәһәрдә туып үскән балалар, әллә инде чит илләрдә үскән балалар. Ягъни эшләп булган, шуңа күрә мин авылны сызып ташламыйм. Кайтып егылырга авыл кирәк нәрсә булса да, сыенырга авыл кирәк, кушакларга авыл кирәк, ашатырга, эчертергә авыл кирәк. Шул ук вакытта 21 гасыр, заман бөтенләй башка төрле, ритм башка төрле, шәһәрендә бирергә ярамый. Бөтен архивлар шәһәрдә,
бөтен музейлар шәһәрдә, бөтен милли культура мәдәният шәһәрдә, бөтен шәхесләр шәһәрдә. Икесен дә алып барырга кирәк, аларны чәкештерергә ярамый. Мин икесен дә алып барам, мәсәлән, авылымнан да аерылмыйм, туган ягымнан да аерылмыйм. Һәм шул вакытта шәһәрләрдә дә бөтен ала алганымы да, бирә алганымы да бирәм. Әгәр дә инде без Россия масштабына күчсәк, сез бит менә Россия буйлап сибелгән татар авылларының тарихын, язмышын өйрәнгән тарихчыларның, язучыларның берсе. Россия масштабында менә бу татар авылларының юкка чыгу процессын туктату мөмкинме? Әле бит ярар Татарстанда, әле без үзебезчә анда ничектер саклап, аларга игътибар биреп, бәлки тутарбыз да. Россия масштабында нишләйбез? Кайберләрендә хәл бик авыр, дөресен әйтеп сөйләшик. Мин чынлап да ерак көнчыгыштан, Сахалиннардан Уралга, Кавказга хәтле бөтен татар авылларында йөреп чыктым. Иң авыр хәл Себердә. Анда юл да юк, газ да юк, меңләгән татар авылында, мәктәп тә юк, 40 авылга бер мәчет. Иң авыр хәл Себердә, һәм бер өлеш татар авыллары Себер садлыкларына батып юкка чыгып баралар. Аларны саклап калып булмас, әмма ләкин анда да нык авыллар бар шәһәр тирәләрендә, Омск өлкәсендә дә, Төмән өлкәсендә дә, әйтик Янбай кебек авыллар мәсәлән. Шәһәр янындагы авыллар сакланып калыр, Тубыл тирәсендәге авыллар. Иң яхшы хәл әйтер идем Татарстаннан кала Мишәр өлкәләрендә, Пенза, Мордовияларда, анда 10 меңлек татар авыллары, 10 мәчет, анда дин дә көчле, гайрәт тә бик көчле, әмма ләкин анда бер кимчелек бар, анда татар теле дәрес буларак атнага 2 генә дәрес укытылса, укытылмаса юк, анда татар теле зәгыйф. Авылларда әйбәт, мәктәпләрдә зәгыйф, шуңа күрә хәзер аннан бер генә язучы да килми. Иң күп көчне бирергә кирәк Идел Уралга. Менә гел әйттем, хәзер дә әйтәм, ситтәге татарларны милләт буларак бәлки саклап кала алмабыз. Милләт бит ул кайда аның китаплары языла, кайда аның милли билгечләре әзерләнә, кайда аның шушы милли тарихы языла. Ул Татарстанда Идел Уралда дип әйтәм инде. Кайда ул күмәк әшеп әши, миллионлап әши. Шуңа күрә бөтен көчне бирергә кирәк булачак алга таба Идел Уралга, Татарстанга һәм Башкортстанга аерым проектлар, аерым уртак эшләр эшләп, шушы ике республиканы татарларын саклап калабыз икән, һәм Татарстанны саклап калабыз икән, милләтебез әле ул хәтле авыр хәлдә түгел. Менә Татарстан бетсә, без инде башка Россия субъектлары кебек калсак, авылыңны да саклый алмассың, милләтеңне дә саклый алмассың, Алла сакласын. Безне бит инде Фәүзия апа милләт буларак төрле этносларга бүлеп, бигрәк тә халык санын исәпкә алганда безгә һаман сайын искә төшереп торалар. Без бүленгән Астрхан татарлары, Себер татарлары, Казан татарлары, Кырым татарлары, менә булай бүлгәләнү бер яктан караганда безне милләт буларак таркатучы бер фактор. Икенче яктан менә шул Себер татарларын без искә төшердек. Аларда бит проблема нәрсәдә булды? Алар бит без татар түгел, Себер татарлары дип баралар. Нәкъ менә үзләренең этник аерым без Татарстандагы татарлар белән бәйле түгел дип. Чөнки ул шул очракта гына буларга федераль үзәктән, җирле үзәктән кирәк ярагы өчен буларга бюджеттан акча күчерелә буларның үсеше өчен. Бәйлелек. Менә ул бүлгәләү, Астрхан татарлары, Себер татарлары, Кырым татарлары дип бүлгәләү ул күбрәк фәндә булды. Зур мәгънәсендә Россия татарлары бүлгәләнмәде. Инде Себер татарларының проблемалары аерымрак, алар бик еракта, алар чынлап та теге тел мәсьәләсендә дә, мәдәният, тарих мәсьәләсендә дә бераз аерымрак тордылар. Менә мин санап киттем аларның авырлыкларын. Аларда нинди генә авырлыклар булса да, алар иң борынгы тарих аларда, иң борынгы тел аларда. Шуңа күрә аларны да саклап калырга тырышырга кирәк. Шул вакытта мин Себер татарлары өчен бик күп хезмәт куйган кеше, мин аларга 2 роман язып бирдем, Күчемхан һәм Хижрәт романнарын, 100ләгән мәкалә язып бирдем. Мин аларга әйттем, әгәр сез аерылырга теләп, аерым бер дәүләт, инде һич югы, милли автономия, әйе, җирле автономия, милли район төзергә телисез икән, мин сезнең байрак тотып хәрәкәтегезнең башыгызда булырмын. Әгәр сезнең бу аерымлануыгыз Казан татарларына каршы Мәскәү кулында бер корал гына икән, мин сезнең белән була алмыйм дидем. Шуңа күрә аларда хәзер ике төрле, бар аерылдык дигәннәре, бар бергә булабыз дигәннәре. Мин уйлыйм, барыбер Себер татарлары белән уртак тел табырбыз, аларга ярдәм иткән хәлдә тарихларын язырга, телләрен саклап калырга, мәктәпләрен саклап калырга, белгечләр әзерләүдә ярдәм иткән хәлдә, мин барыбер теге ахыргача балта чабып аерылу ягында түгел. Әмма ләкин дөньяны белеп булмый. Әгәр дөнья шул хәтле бутала икән, Себер аерылып Кытай ягында кала икән, Европа өлеше аерылып Европа өлешендә кала икән, ул вакытта Урал ягындагы Себер татарларына
Тілесең, тілемесең дә исән калу өчен үз дәүләтчелекләре кирәк булачак. Ул булган Себер ханлыгы. Ул әле 19-нчы гасырда хәтта Габдраш Ибраһимовның әтисен төрмәгә утыртканнар, Себер республикасы булырга тиеш дигән сүз өчен. Ул хәтта 17-нче елларда булып алган андый омтылыш, ул хәтта үзгәртеп коручыларында булды, Себер республикасы төзебез дигән. Менә шундый вакытта Себер татарлары йоклап калмасыннар иде. Безгә дә кирәк, без аның төп хуҗалары дип чәчрәп чыксыннар иде. Мин ярдәм итермен. Хәзер теге аерылып, бүленеп сугышып йөрү ягында түгел. Әгәр дә без бүген Фәүзия Бәйрәмовага язучы буларак мөрәҗәгать итмәсәк, безнең тапшыруыбыз тулы булмас иде. Фәүзия апа, менә сез каләм иясе буларак әйтергә теләгән бөтен фикеремне әйттем дип әйтә аласызмы үзегезнең әсәрләрегездә? Әллә инде мөмкин булган кадәрен генә мин әле яздым дип әйтәсезме? Беләсезме, мин хәзер, бигрәк тә хәзер һәр китабымны, һәр әсәремне соңгы әсәре дип язам. Шуңа күрә бөтен әйтәсе сүземне әйтеп бетерергә тырышам, бөтен гомер беткәннән генә түгел, яки төрмәләр куркынычы булудан гына түгел. Дөньяны белеп булмый. Менә шушында әйтеп калыйм, бөтенесен әйтеп бетерим дип, менә Күчем хан турында язганда да, Хиҗрәт турында да язганда да, Кырыксырт турында да язганда да, шушы темага калган бөтен сүземне әйтеп бетерергә тырышам. Кай вакытта ул теге яхшы килеп чыга, кай вакытта артык информация күп була, теге авырлаштыра укырга. Әмма шул вакытта минем ачылып бетмәгән темаларым бар. Әйтик, менә мин әдәби язучы буларак башта мин инде нәфис әдәбиятка килдем. Күңел прозасы белән инде Әмирхан абыйлар да шулай бәя бирде аңа, шундый нечкә, шундый лирик әйберләр белән. Аннан социаль инде әсәрләр киттеме, әйтик, Кара Урман кебек, Соңгы намаз кебек. Аннан мин тарихи романнарга күчтем. Тарихи романнар буенча әле мин язып бетермәгән өлкәләрем бар. Әйтик, көчләп чукындыру һәм репрессиялар темасын мин хәзер бик ныклап өйрәнә башладым. Бу безнең әдәбиятта бик аз ачылган тема. Ярый инде репрессияларга аяз абыйлар язып калдырды, Ибраһим Фәләховлар, алар үзләре турында язып калдырдылар, үз күргәннәре турында. Әмма ләкин булай менә өйрәнеп язу, тарихчы буларак өйрәнеп язганнар бик әз. Менә Фәкил Сафинның саташып аткан таңы өйрәнеп язган әсәрләрнең берсе. Мин үзем менә Кырыксырт дигән әсәрем, безне онытмагыз дигән әсәрләрем, шушы өйрәнеп язган, тарихны өйрәнеп язган. Хәзер дә менә мин өйрәнеп шушы темага язарга уйлыйм, репрессия чорларын һәм көчләп чукындыру темасы. Көчләп чукындыру темасына гомумән Нинең Гайыз Исхакыйның Зөләйхасыннан башка бер әсәр дә юк дип әйтә алам. Ул тетрәндергеч әсәр, әмма ләкин ул бердән-бер. Ягъни сезнең бу әдәби әсәрләрегез, алар барысы да тарихи чыганакларга нигезләнгән. Әлбәттә. Чөнки Туфан ага Миннуллинның тагын бер сүзе искә төшә, Фәүзия Бәйрәмованың аның язганнарында алар барысы да фактлар белән расланган, аларны берничек тә инкар итеп булмый дигән сүзләр искә төште тагын. Әлбәттә, мин хәзер тарихи әсәрләремне ул урынга барам. Өйрәнәм, бер барам, ике барам. Менә бу Хиҗрәт дигән романымны 10 ел өйрәндем. Чөнки Себердән Төркиягә дин өчен күчеп киткән 110 ел элек татарлар, Себер татарлары турында язу өчен аны Чаллыда утырып кына язып булмый. Башта Себергә барып өйрәндем, шушы калган авыллар, алар ничек микән. Аннан Төркиягә барып 10 ел буе өйрәндем. Әмма ләкин язмышы тордым, чөнки бер сорауга җавабым билгесез иде. Киткәннәре дөрес булганмы, калганнары дөрес булганмы? Чөнки киткәннәре иманны саклап калганнар. Нәселләрен урыслашудан, кәфир булудан саклап калганнар. Калганнары телне, мәдәниятне саклап калганнар. Кайсы хаклы? Һәм шушыңа җавап тапкач кына мин 10 елдан соң гына язырга утырдым, чөнки бит миңа халыкка җавап бирергә кирәк. Киткәне дөресме, калганы дөресме? Һәм мин шушы сүзне әйттем. Әгәр татарның үз бәйсез дәүләте булса, ул булайтып дөнья буенча каңгырып йөрмәс иде. Чөнки бер генә кеше дә ирекле баштан үзенең туган җирен калдырып китмей. Алар да бит анда саргаеп үлгәннәр. Алар да бит анда шушы хәтле газаплар күргәннәр, әмма ләкин иманнарын саклап калганнар. Мондагылар да газап күргәннәр, ачлыгы, репрессиялар име. Әмма ләкин алар да татар булып сакланып калган шушы сазлыкта булса да, ничек мин аларга кат итеп сүз әйтә алыйм? Ул мискенкәйләремнең әгәр дәүләтләре булса, шушы Себер ханлыклары булса, Казан ханлыклары булса, без аркабызга капчык асып дөнья буенча бәхет эзләп йөрер идекме? Юк. Менә шуңа күрә барыбер күпме генә тел дисәк тә, мәктәп дисәк тә, җәмгыять дисәк тә, үз дәүләтең кирәк. Мин һәр вакыт дәүләтчелек тарафдарлары булдым, хәтта иратлардан аермалы буларда. Хәзер дә шушы фикердә торам. Татар үзенең бәйсез дәүләте булганда гына, ислам диненә чын мәгънәсендә килгәндә генә милләт буларак исән калачак. Фәүзия апа, безнең сүзләр көне буе сөйләшеп утырсак та бетмәс иде, чөнки сез бай тәҗрибәле, бай тарихлы язучыларыбызның җәмәгатьчеләренең берсе. Тапшыруыгызга килүегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Аллаһы Тәгалә сезне сәламәтлектән аермасын, очрашырга язсын. Амин.